язылған бүләк акциясының чираттағысын йомгаклыйбыз бүген. Безнең Елмай компаниясы белән берлектә эшләгән бу матур бәйрәм иде. Без аларга бик рәхмәтле безнең шундый теләгебезне кабул итеп алганнары өчен һәм безгә без теләгән менә шундый матур суыткычны алып биргәннәре өчен. Безнең җиңүчебез Саймапа Әлмәт районыннан, Яңа Кәшир авылыннан гомер буе колхозда эшләгән кеше. Иртәнге сәгать 4-тә автобуска утырып Әлмәт районыннан бу суыткыч дөрес иясен тапкан. Шулай ук Ватан Татарстан газетын көбез. Елмай майын ашагыз, бергә Мәлетләр укып, майлап, ашап, яшәргә булсын. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән газетларны алып укырга насыйп итсен, һәрбер шулай катнашырга насыйп итсен, күзләре күргәндә башында укырга язсын. Инде газетларга язылабыз, укыйбыз һәрберебездә. Гомер буена газетны алдым, укыдым, хәзер дә укыйм мин. Ходай Тәгалә шулай башымның сәламәтлекләрен бирсә, яңадан язылып укырга насыйп итсен дип теләктә калам мин. Барыгызга да бик зур рәхмәт яусын. Исән сау эшләгез, җан тырышлыгы, семья бәхете, тормышыгызда уңышлыклар булсын, еллар тыныч булып.